Bir tәүлек үткәч, без фаҗига урынына кабат килдек. Монда кичәгә авария эзләре һаман да бар әле. Һавада янган ис тора. Юл читендәге коймалар да капкара, димәк алар да янганнар. УАЗ һәм Мерседес бәрелешкән урынны тәгәрмәч эзләре күрсәтә. УАЗ әйләнеп капланган урында без табиблардан калган перчаткаларын таптык. Димәк алар беренче ярдәмне монда күрсәткән. Бу һәлакәттән соң берничә сәгать узгач төшерелгән кадрлар, металл өеме, төтен, УАЗ машинасыннан берни дә калмаган дияргә була. Мерседес берничә метрга очкан. Юлның ике ягына да җыелган бөке 3 сәгатьтән соң гына бетә. Котышкыч фаҗиганы йөзләгән машина йөртүче күздән кичергән. Без монда инде 5тән берле, без килгәндә уже ут юк, ике кеше үлгән дип соцсеттән ишеттек, булганы шул. Biz 6-дан берле көтәбез инде, бик куркыныч авария булган дип ишеттек инде. Хәзер менә эвакуаторлар килеп машиналарны алып киттеләр инде. Юхиди мәгълүматы буенча Мерседесны 23 яшьлек егет йөрткән. Ул алда барган машинаны узарга дип каршы якка чыгып, УАЗ белән бәрелешә. Автомобильгә куелган газ баллоны шартлаган. Шул секундта ук ике машинага да ут каба. Янгын 20 чакрым ераклыктан да күренеп тора. Бу видео бөтен социаль челтәрләрдә таралды. Күрәсен кешеләр УАЗдан чыга алмыйча янып үлгәндер. Водитель автомобиля марки Mercedes-Benz 2000 года рождения. Чит ил автомобилен йөртүче егет 2000 елга ул юлда машиналар юклыкка ышанмыйча каршы якка чыга һәм УАЗга бәрелә. Аның белән 1964 елгы ир-ат идарә иткән машина йөртүче һәм аның 1976 елгы пассажиры үлә. Әлегә билгеле булганча, УАЗ автомобиле Бөгелмә районында теркәлгән спецрегион строй төзелеш оешмасына карый. 59 яшьлек йөртүченең 2 эшчене сменадан алып кайтуы була. Чит ил машинасын йөртүче егет Башкортстанның Октябрьский шәһәреннән. Соңгы 2 елда аның юл хәрәкәте кагыйдәләрен 21 тапкыр бозуы ачыклана. Тизлекне арттырган, каршы якка чыга, кызыл янганда светофорга туктамый. Водитель автомобиля Mercedes имеет стаж водительский 5 лет. Мерседесны йөртүченең 5 ел стажы булуы мәгълүм. Инспекторлар тикшерү эшләре алып бара. Фаҗиганың шаһитларын сораштыралар, кирәкле медицина документлары алына. Бу факт буенча мөгаен җинаять эше ачылар. Необходимые исследования, изымаются необходимые медицинские документы. Мерседесны йөртүче хәзер хастаханәдә, хәле тотрыклы. УАЗның бер пассажирын шулай хастаханәгә алып баралар. Аның сынган җирләре була. Соңрак өенә җибәрәләр. Кичә ДТП-дан соң безгә 2 пациентны алып килделәр по линии скорой помощи. Значит, без аларны карадык, помощь оказали. Бер пациентны больницага салдык, икенче пациент китте амбулаториягә на дальнейшее лечение. Тикшерүләр узгач, җинаять эше ачу мәсьәләсе хәл ителәчәк. Әлмәт районыннан Әдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.